Maceralarni yaratам men. Ey do'stim, birga kulik. Konsoni, konsoni. Kim olamda? Mening bilan birga yuring. Kim sog'ishni yo'qqa chiqararga tiling. Kim u yo'q, ekranga tikilib qarang. Kim u bilmay, shular tezdan bilirlar. Konsoni, konsoni, konsoni. Kim ekan u konsoni? Oldagı seriyada. Aha, bik yaratan. Kilishim, chiqishlarimning eng yaxshisi tugul, aning qaravi bari tik sening uchun. Сөйләшәсеңме? Бунда килегез, тизрәк. Ишеттеңме? Алар мине тотып алып, танылырга тели. Мин былай гына бирешмәм, кешекәйләр. Konsoni. Әни килә. Эй, нәрсә? Тукта! Юк, бу түгел. Бармый. Кайдасың инде? Ошыймы? Бик тә, әйдә дус булыйк. Әлбәттә. Ашышка әзерләнегез. Менә тоткасы, 2 көпшәге. Доңдырманы үзебез белән алырга була. Я, ничек уйлыйсың, моны әфсендә алырсыңмы? Әлбәттә, тырышып карарга була. Bu divan ıyık başlarını yutamazsın. Әзер. Mene, tabıldı. Mükemmel. Buldu. Oy. Киттекме? Әнием мине балалар мәйданчыгына озатып куя. Тик күзенә күренмәскә тырыш. Kütüp dur, uzatып koyam. Bir işni işlep bitirem de. Әйе, мин әзер. Тагын бер шуып төшәм. Син карап тор. Дуслар! Сәлам, Консони. Миндә бүләкләр бар, кирәкме? Әлбәттә кирәк. Бүген бәйрәм түгел бит. Булмасын. Хәзер. Күрәсезме? Барыбызга да туңдырма. Нәрсә? Соткычны күрсәтимме? Әйе, күрсәт. Тадам! Ого! Күрсин! Мә, тот! Миндә күп. Икене дә ярыймы? Телисең икән. Шәп! Мә, рәхмәт. Я, мандай азык белән галәмне яуларга сез әзерме? Кызык яңгырый. Беләсеңме? Син капитан була аласың. Шәп, мин ракета булам. Бик яхшы. Мин космонавт булам. Дустан башка туңдырманы. Ашау кызык түгел бердә. Дусларыңны чакыр әйдә. Истәмәсе булыр өйдә. Туңдырма бар бит өйдә. Ул пломбир, ул крем-брюле, бигрәкләр татлы инде. Кемдер монда уйнаган, атын чыкка ябышкан. 1, 2, 3 Өскә аска. Кара, кара, син тынчыкма. Без бит дуслар. Кинодан без эскимосыз. Бик күңелсез. Эскимосыз күңелсез. Безнең кебек дус булсагыз, сезгә килер тик шатлык. Туңдырма кимәгән сайын, курсак үсә һәм дуслар. Беләсезме,
Ана хәзер нишлисем килә? Кайшышлы уйнаргамы? Юк, өйгә кайтасым килә. Үземне начар хис итәм. Кайтыйм әле мин, яме? Әйе, минем дә эчем авырта. Хуш, Консуни. Иртәгә күрешербез. Хуш. Хушыгыз, дуслар. Сәя, әйдә өйгә кайтабыз да яңа маҗара уйлап табабыз. Киләсе сериядә. Консуни, син әзерме? Тиздән чыгабыз. Минем эчем авырта башлады. Сәя! Нәрсә? Ярдәм кирәк. Безгә инде китәргә вакыт. Минем эчем авырта. Син давалый аласыңмы? Беләсеңме, миндә андый хәлләр булганы юк. Минем эшем алайша яртмый. Ничә туңдырма ашадың? Белмим. Тик мин Ева һәм Сэм белән бүлештем. Консуни кем телли, уйнарга минем белән. Консуни кештики, мин юлыйм сезгә сәлам. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде.